Быйыл дин әһелләре форумы 11-нче тапкыр үтә. Узган ел пандемия булгач уздырылмыйча калган иде. Хәзрәтләрнең сөйләшер сүзләре дә күп җыелган. Бик күп нәтиҗәләр ясыйбыз менә бу форумнардан соң. Bir yıl boyuna aralashмыйча тору безнең өчен бик кыен булды, бик авыр булды. Безнең Казаныбыз безнең өчен кыйбла булып тора. Иман кардәшләре күрешеп, хәзрәтләр, остазлар белән күрешеп. Илхам хәзрәт Мәмлиев иң яшь имамнарның берсе. Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылы мәчетендә эшли башлауына 3 ай гына әле. Казандагы бу очрашуларда үз сорауларына җавап табарга өметләнә. Халык белән авыррак эшләргә, ничек әйтергә, яшь кешегә инде авыррак хәзрәтнең имамлык булган вазифаны алып барырга. Алхамдулилlah, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән шулай тихагын алып барабыз. Форумга Россиянең 72 төбәгеннән 1200 кеше җыела. Аларны Милли шура рәисе Фасил Шайхразиев һәм Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин сәламләде. Быелгы форум бик мөһим, чөнки безнең националь лидерыбыз Россия президенты Владимир Владимирович күптән түгел әйткән иде, 2нче елга Россия күләмендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы хөрмәтенә федераль оештыру комитеты оештырып, аны Россия күләмендә һәм дөнья күләмендә Татарстанда үткәрергә дигән безгә әмер бирде. Беренче чиратта безнең президентыбызга һәм татар конгрессыбызга рәхмәт әйтәсем килә, чөнки барыбызны да монда җыйды. Бүген форумда катнашучылар өчен Казан ярминкәсендә Ислам нуры күргәзмәсе ачылды. Монда дини китаплар, милли кием, бизәнү әйберләре тәкъдим ителә. Күбрәк татарча китаплар издем. Татарча дини китапларны күбрәк чыгарсалар, әйбәтрәк булыр иде. Соңрак хәзрәтләр төрле секцияләргә бүленеп, төрле темаларга фикер алышты. Казан ярминкәсе күргәзмә заллары форум делегатлары өчен фикер алышу мәйданчыгына әйләнде. Бүген сөйләшенгәннең нәтиҗәсен иртәгә пленар утырышта игълан итәчәкләр. Ул президент катнашында Казан Экспода узарга тиеш. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.